TV. Сәлам, эфирда музыкаль койма кит барады һәм мин Айсыл Олерон. Бу чыгарылышыбыз беренче чиратта яшь буын балалар өчен файдалы булыр дип уйлыйм. Чөнки бүген без җырчылар белән күптән онытылган балачак уеннарын искә алачакбыз. Кем кайда һәм нинди уен уйнаган, гаджетлар юк заманда балалар ничек күңел ачкан? Бу сорауларга җавап алдагы минутларда. Киттек. Хит-парадка килеп кергән Мира Сулейманова кечкенә чагында авылга каникулга кайткач яшьтәшләре белән әбәкле, качышлы уйнарга яраткан. Хәзерге балаларны кызганып куюын да яшермәде. Күмәкләшеп уйнамыйлар бит алар. Ролик, самокат, велосипедларында йөргәне йөри, йөрмәгәне шул инде планшет карап утыра инде диде ул. Һәм чыннан да шулай бит, бүгенге балаларның дуслары да шул дуслары белән очрашып, һавада уйнаулары да сирәк күренеш. Нәкъ менә дуслар турында булыр Илмирның җыры да 15нче урын. Дусларым, дусларыма. Кызлар әйдә биергә. Утырып бармадыгызмы әле? Каршы чыгып атын бәйләр дустың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түреләремдә урын дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Иске дус язяңаны алмаштырмаз диләр бит. Кердисәләр утка керә сыналган дусларым дип. Кердисәләр утка керәм сыналган дусларым дип. Күңел түрләремдә урыны дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сибәр идем дуслар чәчәк гөлләрне. Җырлады тик бергә үтик гөлгә тиң гомерләрне. Җырлады тик бергә үтик гөлгә тиң гомерләрне. Күңел түрләремдә урыны дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Каршы чыгып атын бәйләр дустың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләремдә урыны дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Күңел түрләремдә урыны дусларым, дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Рәхмәт, Казан. Ян биреп торучы минем тормышларыма. Авылда үскәч эше дә, уены да бергә булды дип сүз башлап җибәрде Рамил Галимҗанов. Урамнан кирми идек, җәй көне күбрәк футбол, балыкка йөрү булды, ә кыш көне рәхәтләнеп чана шуа идек диде ул. Хәер, беренче гаджетлар, Денди приставкалары, Тетрислар Рамилләргә дә эләккәләгән. Ләкин авыл тормышы бала чаганы бу уеннардан тиз аралаган. Рамил Галимҗанов һәм 14нче урын.
исәннәрмесез? Барлык әниләргә багышлап, утыр әле әни, яннарыма дигән җыр. Утыр әле әни яннарыма, бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйләни, сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле, утыр яннарыма, сузыйк әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Тыңлыйм әле моңлы җырыңны. Миндияр Шаймарданов бүтін малайларга да хас булганча бала чагында сәгатьләр буе машиналар белән уйнаган. Дуслары белән иң яраткан шөгыле агачта шалаш кору булган. Чыннан да ул шалашларны бигрәк тә ясавы кызык иде бит. Ясап бетергәч анда әллә ни уйнамый да идек. Хит-парадка әйләнеп кайтыйк. Бу атнада Миндияр синең карашларың җыры белән 13нче урынга күтәрелде. Ай нурында назланады biz oturtkan akkayın, seni күрми яшәүләрдән, өзгәләнә минем җанкаем. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, карашларың.
Açıp uyudum perdelerine, tulgan ayını körürge, saf hislerim köngülümde, yaktı nurga ürüle. Sinem karaşların, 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 emin unutmamın, unutmamın, unutmamın. Sinem karaşların, karaşların, karaşların. Şoла шәһәрендә туып үскән Ландыш Нигъмаҗанова күңелле бала чак мизгелләре белән шатланып уртаклашты. Уйнамаган уен калмый. Подъездыбызның 8нче катыннан уйный ишек алдына чыга идек. Җәймәләр җәеп пикниклар да ясый идек шунда. Авылга кайткач та вакытыбызны бик кызык итеп уздыра идек. Капка төпләренә җыелышып уйнаулар 20 яшемә хәтле дәвам иткәндер дип елмаеп искә алды ул чакларны Ландыш. Әле әбисе дә уеннардан читтә калмаган бит. Коймаклар пешереп, бер төркем балалар янына кунакка килеп кушылып уйный торган булган. Хәзер инде бала чакның бөтен рәхәтлекләреннән Ландышның балалары файдалана. Көндә шәүләшеп өйнең астын үскә китерәләр. Бер дә тик торганнары юк ди җырчы. Бу атнада Ландыш Нигъмаҗанова 12нче урында. Яратула ялгыш, яратмауда ялгыш. Нишләттең син безне, эй язмыш, язмыш. Ташлыйсың да килми, көтәсең да килми. Күңел, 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 киртәләрне белми. Киле, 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 яраларың бәйли. Йөрәк җылымы тыным белән. Истезәлер алар, анысын тегәл белән. Киле, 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 яраларың бәйли. Йөрәк җылым тыным белән. Истезәлер алар, анысын тегәл белән. Бәхете бит ул бүген, син янымда булсаң, булмаска да мөмкин, киләчәк дип торсаң. Үткән ул үткәнне, килерме көткәнегә, кем гаепле инде, аралар беткәнегә. Киле, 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 яраларың бәйли, йөрәк җылымы тыным белән. Истезәлер алар, анысын тегәл белән. Лилия Хаснулова безнең балачакның иң популяр уеннарының берсен искә алды. Ул да булса резинка аша сикерү. Кызлар белән көннәр буе сикерә идек, ләкин мин малайлар белән футбол уйнарга да ярата идем, диде ул. Әле аның белән генә тукталмаган, өйгә кайткач курчак белән дә уйнаган, яфраклардан акча ясап кибетче дә булган, кичләрен әти-әниләр, апа-абыйлар белән бергәләшеп, вышибалы уйнап күңел ачканнар. Эх, булган бит шундый заманалар. Иң гади уеннардан да тәм таба белә идек шул. Yazlarının iyisi de dısı da süyüden Turganın bilmedin Vardın yan şeşkege kümelide Yazılarda tabudun süygenin Yazlarının iyisi de dısı da süyüden Turganın bilmedin Vardın yan şeşkege kümelide Yazılarda tabudun süygenin Harfasıl, üstü silev, zisili harfasın Naslardan tıradır yanımda Sen bulsan sügen yar Kuşlarını ısıdırıp uladır Yazlarının iyisi de dısı da süyüden Durganını bilmedin Vardın yan şeşkege kümelidir Yazılarda tabudun sügenim Yazlarının
sügenim Bar dünyam şeşkege kümüldü Yazılarda tabıdım sügenim Кетбаратның унлыгын ашып җибәрүче Айрат Ибраев җәйге каникулларын авылда уздырган. Шунда еш кына күрше авыл малайлары белән балыкка йөри торган булган. Тагын бер яраткан шөгыле велосипедларда узышу. Велосипед кына ачыласын. Балачакның бүтән рәхәтен күргән Айрат Ибраевның үзенә сүз бирик. Мине бүгінгі күнім білән Янарыңда бәхетлі Құдай бирді ике бізге Пар қанатлы бәхетіні Үнне балыған, сына балыған Син минем пар қанатым Үзімні кейтіп сені ғымырлікке яраттым Ғымырлікке яраттым Сына балыған, син минем пар қанатым Үзімні кейтіп сені ғымырлікке яраттым Ғымырлікке яраттым Иңләгәні дә тұрмыш күген Иңләрдә пар қанатылар Икәу тигіз Атлағаны да хыяллар ул парадылар Үнне балыған, сына балыған Син минем пар қанатым Үзімні кейтіп сені ғымырлікке яраттым Ғымырлікке яраттым Рената Тей кичкенә чакта бигрәк тә профессияләргә бәйле уеннарны яраткан. Никтер Булгатыр һөнәре кызык булып тоела иде миңа. Имеш документ тутырам, акча саныйм, бик җитди кыяфәт чыгарып утырганнарын әлдә истәрип сөйләп китте Рената. Шул вакытта бер генә көндә көзге каршында тарак тотып җырлаудан башка узмаган. Әнә шунда үзенең үскәч чыннан да җырчы буласын белсә, ышанмас иде дә. Ләкин бала чакялары менә шулай тормышка ашып та куя бит. Рената Тей бу юлы 9-нчы урында. Артық ышануым көп уақытта Түші қимметке Yoluşlarım mine Күшлі екен Табышларым mine түгел берсе дә. Изләнүләр белән еллар үткән, табар өчен җиткән бер сүз дә.
Классики, казаки-разбойники, пионербол, кайнар бәрәңге, уатык телефон, йөзік салыш, 12 тояқшық. Совет жыры ойыннарын саны кетсәң 1 сәғатта жетмәс. Хәзерге ойыннарына ни қызғаныш 4 минут ішінде барлап шыға алабыз. Әйе, замана белән бергә балалар да аларның кызыксынулары һәм беренче чиратта ойыннары да үзгәрә. Ләкин әүвәлге ойыннарны кайтару безнең үзебездән тора бит. Әти-әниләр балаларына үзләренең балачак ойыннарын өйрәтсә, бәлки ул ойыннар кабаттан популярлашып китәр. Кем белә? Yazlarında, güzlerinde ayrıldık dostlarım. Taş yolsa da, şiir olsa da birge yaşayık dostlarım. Düşmanlarını gülleştirip, jırlap yaşayık dostlarım. Özlerimle sayrattıran kal yürekte kuşlarım. Kuşlar gibi jırlap Бала чагымның матур хатирәсе яңгыр явып туктауга дәфтәр битеннән кимәләр ясап шуларны урам уртасыннан аккан суда агызу иде дип сүз башлады Иркә. Кушлар да ясадык, резинкасында сикердек, ачышлы уеннарда калмады. Сөйләп бетерә торган түгел. Хәзер менә кайсы берсен балаларга өйрәтәм, бик яратып уйныйлар диде җырчы. Бу атнада Иркә 7нче урынга менеп җитте. Кайтам әле елы сайын, артында мине
Велосипедның спицаларына қос қауруы тығып, әй бір шаулап ұзайдық. Аннан ұзышып кетеміз деп бала шәкәтелеріне беріліп кетті Азат Фазлыев. Рәхәт шақтар бар еді шол. Ауылдағы үй бураларында бандитларны тотушы полиция болып ойнағаннарда істе. Шонда қошлы да ойнайды, қош-қош деп ертейді ғаны. Әнелер ise өз ойындарын ойнатайды. Бәрәңгі отырду, шуғытау, пішен алып қайты деп шайырды Азат. Бұңғы балаларының ойынмей білмеулерін де ол искәртіп ұзды. Өзбіздікілеріні ауылға қайтқаш урамға шығарып жіберебіз. Пышырансалар да, мойыннан сазға батып кірселер де сөзі әйтмейм. Бала шақ бірігіне бола деп сөзін жіпреді ол. Азат һәм Осы Фазлыевлар дуэті bu adnada хит парадының 6-шы орнында. Yaşımlar senin için. Şulay da işit yüreğimde silahına bergen sözlerimini Senin için beni sevlerim Senin için yanıp yürülerim Singin al benim senin işin Yaşım var senin işin Senin için beni sevlerim Senin için yanıp yürülerim Singin al benim senin işin Yaşım var senin işin Singin al benim senin işin Yaşım var senin işin Фирдус Тимаевның соцшілтердегі постларына қарасаң, популяр жашыбызның әлі де бала шақтан шықмауын аңлайбыз. Шаян видео, фото һәм текстлар белән бик күп кешенең күңелен күрә ул. Балалар шатлана белү минемчә бик шәп сыйфат. Күпләр олыгайган сайын елмаерга да оныта башлый бит. Һәр вакыт күтәренке кәефле Фирдус Тимаев бу елгы хит парадының 5-леген ачып җибәрә. Yaşımı yuvatıp Sabırlık bir Rabbim Biz yalgışkanı buğay Berbere şulay yuvaltıp Beni sen miydi Üzgelenülerin gününe Kavuşurlar nasip olmasa da Mindi beketsine seyilir See you.
Гүзел Әхмәтова кечкенә чагында чып-чын малайша булган. Күбрәк малайлар белән уйнарга яраткан. Алай гына да түгел. Партизаннар уенында мәсәлән бер төркем малайларның башлыгы да булып торган. Яшь 8 айлык кызына бу сыйфаты бирелмәгән булса кирәк. Ул бары курчаклар белән генә уйный икән. Илшат Япаров та үз бала чаганың уеннарын искә алды. Малайлар белән өйдә булган бөтен машиналарны урамга алып чыгып, колхоз уенын уйный идек. Шуннан агач пистолетлар белән атышлы уйнаганнар да хәтердә. Ә кичләрен өйдә күңелсез була башласа, әни белән качкалак уенын уйный идек дип сөйләп алды Илшат. Гүзел Әхмәтова һәм Илшат Япаров дуэты бу атнада 4-нче урында. Düşem degende bir su jite yürekке Nazlı yolsuz dava yürek başı mehabetke Tipsinleni düp yürek Yürekке suyu kirek Üzülüp suyemedi Eytele yürekemi tizirek Yüreğimin ишегini söyu Bir gün kilip şakısa Sen bakıtlısın yaşaysın Uçar kuştayı talpınsa Üzüp düşem degende Bir su jite yürekке Nazlı yolsuz dava Yürek başı mehabetke Айгөл Рахимовага урамга чыгып уйнаулар бик тәтемәгән. Булачак җырчы кечкенәдән үк төрле түгәрәкләргә, секцияларга йөргән, хәтта ял көннәрендә еш кына я биюдә, я музыка мәктәбендә уздырган. Ә инде әз генә буш вакыты чыкты исә, Айгөл табиб булып уйнарга яраткан. Аның беренче балачак хыялы да шушы көннәр белән бәйле булган. Ләкин бу хыял гына булып кала. Нәтиҗәдә сәхнәне сайлаган Рахимова хит-парадның 3-нче урынында. Yollarga çıkanda Karşıda kirteler bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta Nitelep dağalar kılasın Aşığım yollarga çıkanda Karşıda kirteler bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta Nitelep Kaygılar butalып yürməsin Bir gəlib yaşa özür bəxət Üstəldə şəmdələr sünməsin Aşığım yollarga çıkanda Qarşıda kirtələr bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta Nitelep dağalar kılasın Aşığım yollarga çıkanda Karşıda kirteler bulmasın Balayda yaşayıp sıçmakta Nitelep dağalar kılasın Balayda yaşayıp sıçmakta Nitelep dağalar kılasın Ришат Төхватуллин малайларның яраткан уены футболны әле дә уйный, ә волейболга аерым мәхәббәт дию. Шул вакытта буш вакытым булса, теннис уйныйм дип тә әйтә. Кыскасы, җырчы егет балачактан ук спорт уеннарына битараф түгел. Җырчы һәм спортсмен Ришат Төхватуллинга лидер булырга бары бер позиция җитмәде. Бу атнада 2-нче урын. Олы мәхәббәтем, сафлык белән бөтен, җырларыңда яши тәүге
kiygan, zangarigilar siygan, zangar ko'zli qizni sog'inam. Айна Даутова бала шағының 1 минутында заяға уздырмасқа тырышқан. Қойда нешік ойна була, шунда туп білән дә ойнаған, егіріп талған, секіріп тә қысқасы урамда кімні көрсем, шуның білән ойны едім де жүрші. Хәзірде ойны ул дегенде қызы білән. Көп вақытны бала білән өткерге тырышабыз. Біргелеп базында жиябыз, құмлыққа да шығабыз деп сөйледі Алина. Бүгін ойыннар ұстасы Айна Даутова хит-парадының 1-ші орнында. Тапқыр ғафу үтінем, сенен яратқаны кішім, ешліктегі мәхәбәтім, жанда сақылаған үшін, ғәмір бойы ізләсәм де, сенде ярыны тапымадым, юларымда керде болды, сиңа берген антыларым. Ғәмір бойы ізләсәм де, сенде ярыны тапымадым, юларымда керде болды, сиңа берген антыларым. Юларымда керде болды, сиңа берген антыларым. Музыкаль қаймақның лидерлары ашықланды, бала шақ ойынларын да еске алды. Демек, бүгінгі шығарылыш ақырына да якынлашты деген сөз. Мен Айсұлу Лерон сізге көтеріңкі кейіфлер һәм көңіллі құяшлы күннәр тіләп, сау болашам. Очрашырбыз.